Яңа Муса авылы табигатты таулы, долалы җирләрне били. Бу авылда да күмәк хуҗалык күптән таркалган. Тик халык кол кушырып утырмый. Алар 8 фермер, крестьян хуҗалыкларында хезмәт куя. Статистикага караганда, төбәкнең бертик чәчү җирләренең күпчелеге крестьян фермерлык хуҗалыкларына туры килә дә инде. Мингали Гомәр улы Аббасов, төбәкнең фермерлык хәрәкәтендәге 17 меңләгән кешенең берсе. Фермер җир белән эшләргә 1998 елда алына һәм 100 гектардан башлый. Бүгенге көндә фермер хуҗалыгы 3000 гектар җирдә үз эшчәнлеген тормышка ашыра. Бадайлар среднем елына карата 12-15 сенер җабыз, сынга хәлле, сабат унга хәлле җабыз, анан да шектишкәш туктыйбыз. Но елына карата куанабыз, нормально ите. Быел башка елларына күп алсак та быел шул 10-12-15 ризабыз. Заманча һәм иң алдынгы техника паркы да җитәрлек. Хуҗалыкта барлыгы 15 кеше эшли. Шуларның берсе әлеге кырларда 10 елдан артык хезмәт куйган комбайнчы Радик Әлимбәков. Хуҗабыз яхшы, амыша җитми нәрсә сораганда бу нәрсәне парават итә. Форма белән, эшлегеннәр белән Үз ашханәләрендә булдырганнар. Авырак чорында игенчеләрне кырбасуында ашаталар. Җыелган уңышларны эшкәртү һәм аларны саклау өчен урыннар да бар. Михток һәм складлар булдыралар. Ындыр табагында кырлардан кайткан һәр бер тик кадерләп саклана. Җирләр арта барган саен яңа техникалар да күбәя. Машина парк өчен махсус урында җитәрлек. Узакламый бу мәйданда кырлардан кайткан техника паркын урнаштырачаклар. Оренбур өлкәсенең иң яхшы фермерларының берсе Мингали Аббасов тәҗрибәләрне чит илләрдән дә туплый. Ирешкән хезмәт казанышлары, күп еллык намуслы хезмәте өчен ул әлеге елның җәендә Россия Федерациясенең атказанган фермеры исеменә лаек булды. Гаилә башлыгы фермер хуҗалыгы хатыны Резида хуҗалыкта да, йортта да таяныч. Алар 2 кыз үстерәләр. Кызлары инде үз гаиләләре белән яши. Мингали Аббасовның туган авылының үсешенә керткән өлеше дә зур. Нинди генә чара булса да, аның катнашы күрәбез. Анда мәсәлән мәктәптә пластик ишекләр куйганда ул ярдәм итте, бизәкле капка куйдырды. Үзебезнең авыл мәчетенә сулар керттереп, эшләтеп бирде. Фермерның тагын бер изгелекле эше. Ул авылның истәлекле җирен яңадан төзекләндерә. Әлеге каберлек авылдан читтәрәк, Биектау башында урнашкан. Идел Урал буенда 20 гасырның 20 елларында булып, узган ачлыктан соң 100 ел узды. Бу чорда 5 миллионлап кеше үлә, күпчелеге балалар. Бу авылга да ачлык аеруча зур зыян сала. 2000 мәетне җирлиләр. Чагыштыру өчен бүген Яңа Мусада 900ләп кеше яши. Үлүчеләрне тауга алып менеп җирләүнең дә сәбәбе калганнарны йыгышлы авырулардан саклау була. Ул вакытларда Олы буыннарның сөйләве буенча һәр гаиләдә дә мәетләр булган. Аларны кышкылыккан да бер илгә тутырып, яз башы еткәч, атларда утын тиягән кебек тиеп, китереп чыкырларга аударганнар. Авылдашлар фаҗигасына битараф булмаучы Яңа Мусалылар бу хәтер урынына иң элек таш куялар. Оннан һәйкәл обелискны ул вакытта авыл җирлеге башлыгы Райля Бадамшина эшләтә. Соңарак эшмәкәр Илгиз Кадырмаев үзелешен кертә. Бу инде Мингали Аббасов цикләндергән яңа һәйкәл обелиск. Уйлыйм, иң үлемнәрнең бер ачы үлем, наверное, шул ачлыктан үлелер дип инде. Шуңа күрә аларны онытырга ярамый. Кадайдан сорыйбыз, чтобы андый хәлләр кабатланмасын. Бу көнне Нарат урманын утыртырга тәкъдим ясаучылар белән аны тормышка ашыручыларны да искә алдылар. 50 ел вакыт узганнан соң 1971 елда мәрхүм колхоз рәисе Бикмурзин Камил Хәлиулла улы шушы тау башына нарат агачлары утыртуын тәкъдим итә. Башлап йөрүчеләр арасында агроном Фатих Бадамшин да була. Беренче бригадны хатын кызлары ярдәмгә килде. Алар 5 рәтне доконца утыртып чыктылар аркылыга. Күз каршында кино кебек. Нарат урманына үзелешен ул вакытта 9нчы сыйныф укучысы Алсу Бадамшина да кертә. Менә без хәзер чәчләр агарды, урманга карап сыкланабыз. Киләчәктә бу урын изгелектән аерылмасын, монда мәңгеләштерелгән булып калсын. 1921 ачлык елында корбан булган 2000ннән артык Яңа Муса авылы халкы истәлегенә дип язылган яңартылган һәйкәл обелискта 4-се Наил Залиловның туганнары була. Менә бу тарихның төбен белергә тиеш.
Шунсыз без үзебезнең татардан аерылабыз, үзебезнең авылдан аерылабыз, үзебезнең тарихны белеп, аны кадерләп, аны истәлек иттереп балаларга тапшыру безнең зур бурычыбыз дип уйлыйм мин. Бу көнне хәтер яңартучылар күп булды. 1921 елгы ачлык, бүгенге 80-90 яшьлекләрнең, оннан илкәнрәкләрнең барысында диярлек, кайчандыр туйганчы бер икмәк, бәрәңге ашарга хыялланган. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين الله قبول etsin. Яңа Муса авылы тарихы һәм халкы турындагы сөйләүләр дәвамлы булыр. Оренбур өлкәсенең Яңа Муса авылыннан Фирүзә Абсалямова, Татарлар.